Газета журналларда нинди темалар истенлек итә, татар укучысын нәрсә җәлеп итә? Әлеге сорауларга җавап матбугат күзәтүе сәхифәсендә сүзне журналист Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Берникадәр мәҗбүри ялдан соң матбугат күзәтүне дәвам итәбез. Татар матбугаты нинди мәшәкатьләр белән яши? Нинди проблемаларны алга сөрә? Шәһри Казан газетасы мәктәп укучыларына нәрсә ошату белән кызыксынырга булган? Тикшерүләр күрсәткәнчә, мәктәп балаларына суык ризык ашату очраклары 2 мәртәбә кимегән икән. Нормативлар буенча мәктәп ашханасында сосискалар булырга тиеш түгел ди. Әмма бала кичкенәдән кибет билмәне, кылбаса, сосиски ашарга өйрәнеп, мәктәпкә килгәч кенә тыкмачлы аш ашый башламый дип яза хаклы рәвештә газета хәбәрчесе. Димәк, баланы иң элек дөрес итеп тукланырга өйдә өйрәтергә кирәк. Әмма балага нинди ризык ашаталар дигән проблема артында тагында җитдирәк проблема бар икән. Аз гына хезмәт хакына эшләргә теләүче пешекчеләр җитми ди мәктәп ашханәләренә. Монысы инде бездән тормый торган проблема. Димәк, проблемалар әйләнәсе йомылды. Газетаның кунак бүлмәсенә бу юлы 27 ел гомерен Кариев театрына багышлаган артист Фәнис Калимуллинны чакырганнар. Бала чагыннан җырлап яшәргә өйрәнгән артистның иҗатка һәм тормышка мөнәсәбәтләре үзенчәлекле. Әңгәмә бер тында укылып чыгарлык. Ватаным Татарстан газетасы исә үзенең язучылар арасында уйнаткан бүләк мини-трактор хуҗасы турында тәфсилле язма белән башланып китә. Бәхет елмайган Исмәил авылы кешесе Фабарис Галиев бөтен авыл кешеләренә дә хас булган проблемаларны күтәрү белән кызыклы. Авыл кешеләрен Аллаһ ярдәменнән ташламасын дип телик. Газета шулай ук барыбызга да тигән проблема. 15 яшьлек татар кызы Камилә Вәлиеваның Пекин Олимпиадасында ярамый торган препарат куллануда хаксыз гаепләнүенә мөнәсәбәтен белдергән. Шөкер, кичә әлеге проблема уңышлы хәл ителеп, Камилә безгә тагын яшел ут кабынды. Фигуралы шуу буенча дөньяны шаккатырган кызыбызга алга табада уңышлар насыйп булса иде дигән теләктә калыйк. Ватан Татарстан газетасында тагын бер гыйбрәтле язма татарча өйрәтергә хакым бар дип атала. Бу сүзләрне 13 телдә аралаша белүче яшь Удмурт галиме, фән докторы Алексей Арзамасов әйткән. Татар телен үгисетүче әти-әниләргә, әби-бабайларга бу язманы кычкырып укырга киңәш итәр идем. Матбугат укудан һәм телебезне камилләштерүдән туктамасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.